Рөстәм абый, Аллаһның рәхмәтләре яусын. Мин инде Ирактан булсам да, мин сезнең җигетегез. Сез безнең абзыебыз. Абзый, шуңа күрә иң беренче үз исеменнән, Түбән Кама мөхтәсибәтеннән инде үз рәхмәт сүзләрне белдерергә ашыгам. Аллаһ Тәгалә разый булсын. Сезнең изгелегегез бик күп. Безнең шәһәребезгә, мәчетебезгә, ягъни менә шул дини бәйрәмнәр булсын мол, ифтарлар Рамазан аенда булсын, сез гел катнашуга күрә бу безнең исеменнән. Рәхмәт хаты. Ә менә бу рәхмәт хат, бу Камил хәзрәт, безнең нәзарәтебезнең җитәкчесе, муфти Камил хәзрәт исеменнән менә шундый рәхмәт хат. Аллаһ Тәгалә гамәлләрегезне кабуллардан кылсын. Нәрсә бердәм булып, бергә булып, динебез өчен, милләтебез өчен файдалы булырга насыйп булсын. Рәхмәт абый. Алла разый булсын. Рәхмәт. Ну, менә без бик шат монда, значит, сез килгәнгә, менә бүген безнең әле яшьләр дә килер, значит, без шундый инде без бик яхшы безнең Элемтә Юсуф хәзрәт белән. Шул ук дуслык безнең шулай сезнең белән дә без уйлыйбыз киләчәктә булыр. Без бик монда Мәскәү татарлары Казаннан чыкмасалар да, барыбер бик хөрмәт итәләр Камил хәзрәтне. Менә Камил хәзрәтнең менә теге чыгарган Коранны biz монда бөтен менә исламоведларны, профессорларны, академикларны чакырып инде бик зур аңар бәя биреп инде монда шулай иттереп аңар тоже ход без җибәрдек. Вот. Камил хәзрәтне Мәскәүдә мусульман кешеләр беләләр, бик аны хөрмәт итәләр. Безнең инде менә без уйлыйбыз, без шөгыльләнәбез татар телен сакларга, татар гадәтләрен сакларга. Аны барыбер менә борынгы заманада татар телен саклаган дин. Әлбәттә. Хәзрәтләр, значит, менә шулар вәгазьләре белән, шулай язулары белән арабча инде шулай итеп алар аны саклаганнар. Без инде бу зур шәһәрдә менә шул яшьләрне бергәләштерәбез. Аларны карьера буенча инде тырышабыз үстерергә. И барыбер яшьләрнең бар биттеге инде менә духовность, иман, рух. Ул аны барыбер без тырышабыз инде шул менә намазлар аша, значит, мәчеткә җөртеп инде менә шулай итеп аларга шундый тәэсир итәргә инде. Менә безнең планнарда инде менә бу 2нче елда, 2 елда без менә күп теге инде безнең бит тарих бар. Шул тарихны без белмәенчә, яхшы аңламаенча без киләсәк бара алмайбыз. Шулар менә теге безнең периодлар булды инде, күп хәзрәтләр безнең менә теге репрессированы были, в ссылку отправляли, мәчетләрне жандырган булган шундый заманаларда булды. Менә безнең бик яхшы Элемтә Магнитогорскида, онда берничә шундый захоронений хәзрәтләрнең бар шунда сосланный, да. Менә шундый эш по изучению, восстановлению шуларның менә кайда каберләре, шуларның искә төшереп инде менә шундый тоже эш без алып барабыз. Аллаһ рәхмәт. Менә безнең монда Мәскәүдә 46-47 еллар инде сугыштан соң булды татарское национальное движение, да. Шуны менә кем оештырган ул вакытларда? Алар кайберсе уже хәзер үлеп киттеләр. Менә безнең бар список, менә алар 32 кеше. Кем менә шул милләткә, значит, татар телен саклап монда җөргәннәр инде, общественниклар, менә һәрбер җыелгач без аларга дуга укыйбыз. Менә безнең ближайший менә бу четверг без шундый кичләр үткәрәбез, хәтер кичләре инде. Менә безнең Ембаев дигән шундый бик ветеран татарского движения үлеп китте инде менә 9 көнлек. Шуны инде менә бу четверг җыелып, яшьләр чакырып, аның биографиясын сөйләп инде менә аңар ул мәктәп татар ачылырга бик күп хезмәт тырышты инде. Детсад татарский менә мәчетләргә бик булышкан шундый. Менә инде җикмешкән арып инде менә шунда үлеп китте. Менә шуны безнең четверг искә алу көне була инде. Сезне инде без сорарык монда җышрак килеп инде менә безнең категория шундый студентлар. Алар 1нче курс, 2нче курс. Менә кичә аларны без җыйдык. Да, бик яхшы шундый менә иштәлекле, шундый яхшы булды безнең, значит, кичә. Менә аларга да сез килеп, значит, вәгазьләр укып, шулар белән сөйләшеп инде бик яхшы булыр ел. Яхшы. Вот. И менә нәрсә белән аерылып тора сезнең мәчет? Менә ул минем күздә калды, андый бүлмә бер җирдә юк.
ничек аны кем уйлап чыгарган, кем аны оештырган татар бүлмәсе. Менә шул бүлмәдә бөтен татар литература, татар китаплар, журналлар менә шундый татар бүлмә бөтен мәчетләргә дә Татарстанда булса яхшы булыр иде. Без урнак Шул үрнәктә без дә китаплар чыгарабыз, журнал чыгарабыз, и шунда сезнең бүлмәгә менә безнең китап чыгарганны без алып килербез инде. Шулай итеп, шунда инде сез инде без сезгә сөйләрбез, сез аларга сөйләрсез, шулай итеп инде шул безнең китапны сөйләсәгез инде, шулай укысагыз бик яхшы булыр иде. Рәхмәт. Нижнекамскига зур сәлам, аксакалларга анда сәлам. Вот, шулай итеп, значит, тагын килегез, сезне көтеп калабыз. Ярар, Аллаһның рәхмәтләре яусын. Алла разый булсын.